Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка бистәсендә туып үскән батыр ир-ат Хайруллин Илгиз Мәхмүт улына юллыйбыз. Бүген 23 июнь көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан кытлап, аңа җылы теләкләрен әнисе Гөлфия Закижановна, әтисе Мәхмүт Алижанович, абысы Ринат, тормыш иптәше Эльмира, балалары Аминочка җиткерәләр. Аларның теләкләренә шулай ук Кушаевлар, Алимовлар, Исмаиловлар һәм Самирхановлар гаиләләре дә бик теләп кушылалар. Иске Кулатка һәм Казан шәһәреннән булган бар теләкләрне дә мин чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Татлы балабыз 1991 елның шәшкәле июнендә гаиләбездә икенче батыр улыбыз булып дөньяга аваз салды. 2009 елны уңышлы килеш мәктәпне тәмамлап, Әлмәт шәһәренең нефть һәм газ дәүләт институтына укырга керде. Кулына дипломын алган көннән үк ул хезмәт юлында Әлмәт шәһәрендә инженер-нефтяник булып башлап җибәрде. Сизми дә калдык дигәндәй, улыбыз үсеп җитте. Һәм җитди адым ясап, 2019 елны киленебез Гөлшат белән үз гаиләләрен кордылар. Һәм безне бәхетле итеп, оныгыбыз Эмилияны бүләк иттеләр. Бүгенге көндә улым әтиең белән артка борылып карап, тәрбияләү эшебез бушка китмәгән икән дип куанабыз. Аллаһы Тәгаләгә шундый акыллы, тыйнак, әти-әниләрен хөрмәтли белгән улларыбыз өчен бик рәхмәтлебез. Илгиз, яраткан улыбыз, сөекле энебез, кадерле киявебез. Ихластан сине 30 яшьлек юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа нык саулык, исәнлек, бар эшеңдә дә уңышлар телибез. Раббым, шул корган гаиләгез, укылган никахыгыз озын гомерле булсын. Гөлшатыбыз белән бер-берегезне яратып, хөрмәтләп кенә, парлы килеш, күз карабыз, оныгыбызны үстерегез. Безнең яныбызга ешрак кунакка кайтуыгызны да без көтеп калабыз. Үстергәндә сине артык назламадык балабыз. Егет ул дип, көчле булсын, бүген дә без торабыз. Ата-ананың бәхете ул тәртипле балалар. Менә хәзер үрнәк инде алар бездән алалар. Мең рәхмәт, газиз улым, тыныч тормышым өчен. Бирсен Раббым тик шатлыгын, яшәргә бәхет көчен. 30 яшьлек юбилеең, гомереңнең тик башы. Булсын иде бәхет, шатлык улыбызның юлдашы. Тышкы кыяфәтең белән әткәңә бик ошаган. Холкыңның бик күп якларын газиз әнкәңнән алган. Абыең өчен терәк бул, безгә бул тик сөенеш. Шитләтеп узсын гаиләңне сагыш та һәм көенеш. Йөрәгебез түреннән тик кайнар кытлау юлладык. Хуш килер дип сиңа улым без бит аны уйладык. Хөрмәтле Илгиз Мәхмүтович, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа Бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Бәхеткәең булсын димен,
деген жырымдыр bu. Сүзләремне ишет зинһар, bu йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син дип